Әлфия, каралы, син дә матур чәчәкләр утырткансың икән бит. Исеме ничек аның? Бу бит дару үләне, лимон мелисасы. Күршем аны бал үләне, лимон битнеге дип тә йөртә. Әнием исә лимон исле битнек дип искә ала. Бик көчле хуш исле үсемлек. Сиңа су салыйммы? Сок эчәсеңме, каһвә ясыйммы? Рәхмәт, Әлфия. Әфлисон сок эчәм. Ә мин су эчәм әле. Гади су бик файдалы диләр. Әлфия, мелисаны ничек файдаланасың? Аннан ясалган төнәтмәләр йокысызлыктан, кан басымы югары булганда кулланыла. Мин аны баш авыртканда кулланып, еш кына файдасын күрәм. Әнием исә күп кенә дару үләннәрен бакчасында үстерә. Нинди генә үлән юганың бакчасында? Нарат баш, тырнак гөл, сукыр кычыткан, бәрхет гөл, тукран баш һәм башкалар. Кайберләрен урманнан җыя. Миңа да алып килә. Урманда нәрсәләр җыя икән? Яныбыздагы урманда да дару үләннәре күптер инде. Мин бит барысын да белмим. Әнием язын кар эри башлагач ук. Кайын, нарат, усак кайрыларын җыя башлый. Аннары бергә күчә. Безнең урманда гөлҗимеш үсә. Гөлҗимеш иммунитетны ныгыта диләр. Мин шуны җыеп алып, чәен ясыйм. Ничек ясыйсың? Сөйләле ләлә. Аны әзерләү бик җиңел. Бер стакан кайнар суга бер аш кашыгы гөлҗимеш салып пешереп аласың. Җимеше эре булган саен витамины да күбрәк дигән сүз. Урманыбыз бик бай. Анда кызыл карлыган, кура җиләге, җир җиләге бик күп үсә. Безгә бер килегез әле, һәммәсен күрсәтермен. Чакыруың өчен рәхмәт. Әйдә, бу ял көннәрендә сездә очрашабыз. Тиздән безнең кунакка йөрергә вакыт булмаячак. 2 атнадан дизайнерлар курсы башлана бит. Онытма.